Исәнмесез дуслар, мин бүген журналистлар һәм блогерлар белән пресс-турда кайда дисәгез, Әлмәт районы Ялхой авылына килеп чыктык. Беләсездер, бу авыл минем туган ягым һәм мин монда һәр урамны, һәр өйне, һәр кешене беләм. Журналистлар беренче тапкыр. Нинди бәйрәм дисәгез, бүген монда Кизләү чишмәсе ачылышы була. Безне казлар каршы алды. Көптәннән минем хыялым иде. Бала булып эшкә кергәнчә инде минем яшьтән мин шул авылда туып үстем. Гомерем буе шул авылда мин. Шуның өчен халыкка, авылдашларга, туганнарга, менә тирәен авылларга бик зур матур бүләгебез булсын дип эшләдек инде без моны. Бу эшне халыкка су битен белгәнчә һәр вакыт кирәк. Судан башка яшәү юк. Шуның өчен бу су алу урыны гына булмасын, менә мәсәлән, машинада оешу, җыелу урыны, никах туйлар үткәрү, безнең дальше планда урыннар ясамаклыбыз, никах туйлары монда үткәрергә мәчетебез янында азан әйтелеп тора. Аллага шөкер, мангаллар куймаклыбыз, халал шашлыклар пешерү зоналар булдырмаклыбыз, плов пешерү урыннары. Менә шундый сез киләсез, допустим, шалтыратасыз, Алмаз әфәнде, без сезгә кунакка киләбез, без сезне каршы алабыз монда, бөтен условияләрне әзерлибез. Су бар. Алла берсе бөтен кирәк яракларны башында шәрбез. Улы бәйрәм авылыбызда, Аллага шөкер. Идәвәт бәйрәме, инде элек-электән мәгълүм урын булган бит инде. Кәнге чишмә, алхамдулилlah шөкер. Авылыбызның бөтен авылыбыз шушында йөри торган, аны күп авыллар, әллә кай ярактан килеп чыгып шундый чишмәләрдә киләләр кешеләр. Аллага шөкер әйме. Гомумән дә авылыбыз шунда безнең борынгы мәчетләребез бар авылыбызда. Аллага шөкер, алхамдулилlah. Менә инде авылыбызда шулай ямьләнеп, матур итеп, чиста, менә су кебек, хәймә, чиста булып, Аллаһ Тәгалә безгә бергә матур яшәргә насыйп итсен. Дуслар, шуны әйтәсем килә, минем үземнең әни Әлмәт районы, менә шу Ялхой авылыннан, әтием исә Түбән Абдулла авылыннан. Менә шулай бу авыллар мишәр авыллары. Әйдәгез, менә шушы Кизләүдән бала чактан сулар эчеп үскән апалар белән таныштырыйм әле минем авылдашларым. Фатима апа. Фатима апа. Say baba. Кызганыч әнигенә күрә алмады шундый матур бәйрәмне. Хөрмәтле дуслар, менә минем артымда Кизләү чишмәсе, Кизләү су ага. Без бәләкәй чакларда киянтәләребезне асып, менә шунда киләдер Кизләү суына. Минем әбием, әниемнең әнисе Нагыймә абыстай, ул менә шушы урам буенча барып, тагын менә Әрәмә буендагы йортта яшидер иде. Һәм мин әбиемдә һәр вакыт кунадыр идем. Әбием миңа Кизләү турында шундый матур риваятләр сөйлидер. Первый раз здесь оказались в фольклорно-антропологической экспедиции в 2018 году. И вот родник Кизляу как раз был одним из точек для наших ученых, фольклористов и антропологов, которые как раз записывали истории о родниках и о вообще вот этих местах в Альметьевском районе. Мы делали это исследование для
паблика программы «Сказки золотых яблоков». И вот как раз именно тогда мы впервые посетили Елхову. И вот самая классная история о том, как возник родник Кизляу. Как ехал хан, у него заболел сын, и вдруг выходила вода из земли, и заболевшему сыну дали этой воды. И, собственно говоря, он исцелился, и на этом месте как раз возник. Это как раз тот самый родник, который был конструирован. Әби бабайлар чишмәнең бик файдалы булуын искәртә чишмә суының. Элек-электән тирә-юнь авыллардан халык табиблары килеп чишмә суы алып китә торган булганнар, шуны эчереп, кирле кешеләр тиз арада терелеп аякка басканнар. Таң суы да алалар икән. Хәзердә чишмә суы белән дәваланалар. Берсе менә минем әти сөйләгән иде, элеккегеләр сөйли иде ди. Менә шушы җирдән бер әбине, бер сукыр әбине ди, алып китәләр җиннәр. Күтәреп китәләр, әйме? Алып китәләр дә аларның патшасы янына алып киләләр. Ул аның янына алып килгәч, нәрсә ди, нигә миндә мондый олы кешене алып килдегез, яшь кешене алып килергә идегез дип, әйме шундый сүз әйтә инде. Нәрсә ди, эшкерегә, аларны эшергә дәрес бирәләр, укыта торган булганнар. Шулай ук менә әйтәсе килә нәрсә, шушындый чиста урында biz үзебезне һәм шушы урыннарыбызны чиста тотарга тиешбез. Менә балаларга да сөйләргә кирәк. Мин шундый вакытка игътибар иткән идем. Менә балалар менә шушы урында уйнап, бай вакытта бир киләләр, нәрсә булса аягын сындыралар, кулын сындыралар. Һәм игътибар иттем шушы вакытка. Бер вакытта шушы вакытка игътибар иттем. Инде вакыт ул кичке кояш байыр алдыннан эңгер-меңгер вакыт дип әйтәләр безнең бабаларыбыз вакытны, әйме? Шушы вакытта. Һәм уйладым нәрсә, Пәйгамбәр саллаллаһу бер хадисе искә төште. Мөхәммәд әсәм, инде кояш байыр алдыннан эңгер-меңгер вакытта балаларыгызны уйнап йөритмәгез дип әйткән. Бәлки ул бәйледер, менә шушы җирдәге элек бабаларыбыз безнең сүз шәйхлары дип дога кылалар иде. Менә аларның менә төштә күргән кешеләр бар, күп менә моны кизләүдән алып, әллә кая кадәр аягы сузылган шундый гаҗәп бер вакыйга турында сөйлиләр, әйме? Шундый әйберләр турында аларга дога кыла торган булганнар. Менә шуларга күрә шушы урыннарда менә без балаларыбызга өйрәтергә тиешбез. Алар чиста булсыннар шушы җирдә. Әйбит, чүпләр ташламасыннар, пычратмасыннар. Аларга зыян, зарар килмәсен өчен менә шушы балаларыбызга менә бу әйбер турында әйтеп калырга кирәк. Чишмә суына еш киләсезме? Әссәламу алейкум апалар. Алейкум әссәлам. Кабиләсинме? Менә килеп утырдыгыз чишмә ачылышына. Ышыймы? Безгә картайгас та шундый бәхет булганга кинәнәбез инде. Сез бу чишмәнең менә ничә күп еллар элек халатын хәтерлисезме? Сез бала чакта ничегрәк иде? Хәтерләбез инде. Бурайдан да кызым. Бура. İmenden buraya başlandı dikkenlerden soň içinde şandilleri şu nan agayda iki ulak var, iki ulaktan su agayda. Musulla. Güvendekilik bilen taşıdık indi bunlar. Авыр иде. Güvendekilik Onun hazırlık indi. tigi başından o çilek güvenderler ileler indi. Muncha kunda da bundan taşıdık indi. Gömür boyuna. Bu Kizləv suyunu içkən əbilər əyibi 90-95 yezgə yetib mərhumə buldular əyi. Kükürt ösümünə faydasız dilər ilə əyibi. Subhanallah, akası bik faydalı əyi. Truskavet, balık elek Truskavetka yeri ilə əyi. Bu Truskavet suyundan da pamayımı yaxşı, ne şulay demin əyi. Әле заманында менә шушында шифахана тизергә дә хыялланганнар, планлаштырган булганнар, барып чыкмаган. Мин сезне таныштырасым килә Кәүсәрә Паматогулина белән. Ул менә шушы Кизләү чишмәсе янында
туып үскән. Кәүсәр апа, менә сез Кизләү чишмәсе янында туып үстегез, бала чагыгыз узды. Ничек сезгә чишмә янында яшәү? Biz şunda tutuk, şunda üstek. Büyük motor jeyleri de bunlar. Elekte büyük motor jeyleri de bitinde. Jeyin, kış günü indi büyük de bunlar zor tağıydı. Biz küçükte çakta zor tağda şu aydık. Zor çanağa, bütün uran bağları, bütünümüz bir oturup, uzlaşıp dışaydık. Buna Şam diyeydik indi, Kizlev'in Şam'ı var evinde. O Şam'a berilip bizim işilgen başlar indi, bizim suyulgan ayaklar, orada barsında kürdük. Büyük motor oldu, büyük motor yaşlık oldu, büyük motor oynadık, büyük motor üstek. Jeykenlerinde de şu çeşmede kıyınıp, indi iniş ağaydı, indi inişte kıyınıp üstek biz. İnişinin basmalarında türlü taşlar var evde, uvaklarda taşlardan jıyıp resimler yasap. Sekret deydi üteli. Onların sekretler yasap bizim şeyinde bağlar. Tortlar, ipiler pişirip, büyük kengilik olacağız da indi. Biz eti yeriler, bunda taş hatalar idi. Kiryorga yıl düştü, eli benim katın alı, bunda kiryorga çeydi. Bunda otlarına çeydi, su içirge ile gerekinde otlarına suyu yakşırıyıp. Şu, hazır bunda nigine indi, biz ballar suyu içeceklerin yoğurga çeydi. Bu hazır Yaramı indi? Hazır yaramı zakır biten. Aşıy mısın? Dizayn aşıy mı? Aşıy, niço normal. Kamil Efendi sizge aşıy mı dizayn? İskit geç. Çeşme turunda çeşmede şunu içip su içip üstte indi biz. O kadar şunu belem aldık şundan. Şundan kişi bulduk. Zor işlerde işledik şunun böyle. 94 yaşına yettim indi buna şuna yettim. Şu rahmet kızım bir de ne sevdiğin. Demek bu çeşme suyunu içkenler uzak yaşay. Uzak yaşlar. Sizge abi neçe yaş? 85. Demek siz de bu Kizlәү çeşmesi suyunu içkensiz. Şu an içtik, şunu bile içtik, şunu aşağıda içtik, şundan faydalandık. Реализовала такую свою задумку, тактильный, как это называется, тактильный пол. То есть типа для детей, чтобы они здесь могли босыми ножками походить, а здесь планируется как раз высадка всяких тактильных растений, которые можно будет трогать, с ними взаимодействовать. Что это габионы, конечно, для красоты. Девочки, а там купались, что ли? Менә нинди матур иттереп эшләгәннәр. Таштан. Менә бу ташларны чуйыр ташы дип әйтәләр я. Мичкә дә без шуны куялдырыйк. Менә безнең якларда чуйыр ташлары булган җирләр күп. Шушма буйлары ягында, Бахан таулары ягында менә шундый чуйыр ташлар. Амфитеатр чишмә янында. Монда калдырганнар чәчәкләр, агачлар үстерү өчен урыннар. Таштан юл бара. Теләгәннәр таганда атынала. Нинди йолдызлар, карагыз. Бергәндә чишмә суында күрәбез. Чишмә агышын күрәбез. Ял итер өчен эскәмияләр. Менә чишмә янында ял итер өчен, бәйрәмнәр уздырыр өчен шундый мәйданчык. Ağaçtan işlənən istəl урындыклар. Кизләү чишмәсе безнең өчен гади генә су түгел. Руслар әйтмешли, сакраль сере бар. Балалар тугач дөньяга килгәч, Кизләү чишмәсеннән су алып юындырганнар һәм соңгы юлга озатканда да Кизләү чишмәсенең суын алып кайтып таң алдыннан гасел кыйындырганнар. Мы вместе с художницей Зульфией Ильгаевой из Набережных Челнов придумали, и местными жителями придумали сделать арт-объект как такую визуальную летопись села Илхова. Мы встречались с местными аксакалами, которые рассказывали нам историю про создание села, про то, какие есть традиции в селе, какие есть истории.
Вот, все эти истории мы записывали, и потом встречались с детьми, которые нам рисовали различные сюжеты. Как в роднике стирают одежду, как родник используют как холодильник, как девушек проверяют на ловкость, когда они выходят замуж. Вот. Да, про Елховский луг, конечно же, нам все рассказывали. Вот, и мы собрали все эти истории в такую летопись села Елхово, и вместе с детьми местными сделали такой арт-объект. Эта техника называется пиксель-скотч. Вообще ее очень много делал пермский художник Александр Жунев, уличный художник. Вот, и мы тоже решили использовать эту технику, потому что, во-первых, она достаточно простая для обучения. Дети очень легко схватили, как это все делать. Один участник Белал вообще практически половину объекта именно он сделал. Әлмәт районы Ялхай авылының тарихы турында беләсегез килсә, хәзер сезне Вахит абыйга бирәм. Ул гомерен Ялхай авылының тарихын өйрәнүгә багышлаган. Бу авылның тарихы бик зур. Ул 1698 елгы Петр I указы белән җир бирелгән безнең морзаларга. Алар 1703 елдан бу авылны оештыра башлаганнар. Монда төрле төбәкләрдән, шул исәптән Сембер иясеннән 80 ир кеше, 80-ннән артык хатын-кыз килеп урнашып, баштан оеша Иске Багыраш авылы. Баштан Багыраш авылы дип йөртәләр. Аннан соң күрше авылда Дадуян, князь Дадуянга җир бирелеп, анда урыс авылы оешкач, аны тоже Багыраш дип атагач, моны Иске Багыраш дип атыйлар. Шулай итеп, Иске Багыраш авылы әкрен генә үсә башлый. Үсә, балалар туа, балалар үсәләр, халык арта. Кем инешкә барып терәләләр. Урын җитми. Шул вакытта 1762 елны указ нигезендә, Оренбургский губернаторы указы нигезендә 60 ир кешегә җир бирелә инешнең икенче ягында. Ул бүгенге көндә Кизләү буяны, кем инеш буйлап 12 йорт булган, двор или пазма, шунда урнашалар. Кем алар бүгенге көндә Кизләү дип йөргән чишмә канул, ул гомер буе яккандыр инде. Ул чишмә янында таллар, алгачлар үскән, чишмә ташлар белән булган. Халык бит инде су алырга кирәк, шуннан чистартырга тотыналар. Чишмәнең талларын кисәләр, янында чистарталар, йөрергә урын әзерләрләр һәм су ала башлыйлар. Шулай итеп, якындагы шул урында булган күл. Менә урыс түрәләре монда ревизиясына килгәч, бу авылны атыйлар Ялховое озеро дип. Ялховое озеро. Бу якта инде инешнең бу ягы Иске Багыраш, бу якта Ялховое озеро. 1800 елның башына хәтлек ике авыл булып санала. 1800 елдан алып башлана Иске Багыраш, Ялховое озеро тоже, или просто Ялховый ключ. Безне алып килделәр Ялховый мәдәният йортына. Исәнмесез егетләр? Сез Ялховый егетләреме? Ничәнче сыйныфта укыйсыз? 9-да. Исемегез ничек? Сафин Амир. Айнур. Есилә. Сыйныфта ничә бала сезнең? 12. Безнең 14. 8. Татар телендә барамы дәресләр? Әйе. Барыгыз да татарча әйбәт белә? Молодцы. Кем булырга хыялланасыз? Юрист. Юрист. Сварщик. Шулаймы? Авылда калырга исәп бармы? Бар. Укып беткәч шәһәргә. Укып беткәч. Әйе, авылны ташламагыз инде. Ташламыйбыз. Ялховый авылының Түбән Абдулның киләчәге сезнең кулларда, егетләр. Хәзер шәһәрдән кешеләр авылга кайта. Әйдәгез, керәбез концертка. Әйдәгез. Егетләр, сездәме? Ялховый егетләр, кызлары? Исемегез ничек? Синең исемең? Ничәнче сыйныфтансыз? Мин 5-нче сыйныфтан. Әйдәгез, керәбез концертка.